Асия Юнысова. Капкан. Карина гаиләдәге иң иркә бала. Төпчек кыз. Абыйсы белән апасына тәтемәгән наз, игътибар, ярату аңа күбрәк эләкте. Кыз үзе дә йомшак табигатьле, тәмле телле, хисле бала иде. Өйдәге вакыты кешеләр белән аны аптыратмадылар. 5 яшеннән пианино янына утырттылар. Өйгә килеп дәресләр бирүче музыка укытучысы белән беркадәр ноталар өйрәнгәч, балалар өчен репертуардан кыска-кыска этюдларны матур гына итеп уйнап куярга старгач кына 7 яшьлек кызыкай: "Минем пианинода уйнысым килми, миңа скрипка алыгыз", дип ярып салды. Кыюсыз гына әйтмәде ул сүзен, нәкъ менә ярып салды. Бу кыюлыкның сәбәбен өйдәгеләр тиз төшенеп алды. Алдагы кичне алар бергәләшеп шәһәргә гастрольгә килгән танылган музыкант концертына барганнар иде. Бәләкәй Карина шул концертта урнашкан халәт, таң калу атмосферасы белән сихерләнгән күрәсең. Кызның бәләкәй башында музыкант булгач, әнә шундый кешеләрнең зихенен биләп ала торганы булырга кирәк дигән уй борын төрткәндер. Булары фаразлар гына. Шыннан да, кызга мәшһүр музыкант фонында уйнап торган скрипкачы кыз образы нык тәэсир иткән иде. Әнә шулай ак күлмәктән, биек үкчәле туфлиләрдән скрипка уйнап торсаң иде ул сәхнәдә. Кызның скрипкасы да матур. Әле ул бик җиңелдәдер. Зур тюлень кебек сәхнәдә җәелеп яткан рояль фонында скрипкалы кыз Каринага шешеккә кунган күбәләк кебек күренде. Төпчек кыз скрипка тели икән, нигә аның теләген үтәмәскә? Үзенә ошаган уен коралын сайларга аның хакы бар ләбаса. Әле музыка сукмагыннан кирип кенә бара. Скрипкадан бисә дә аптырамаслар, бу тормыш аныкы. Изләнсен, пианино урынны да күп алып тора, аны сатып җибәрерләр. Шулай итеп, өйгә икенче укытучы, шандыр гына гәүдәле бер абзый килеп йөри башлады. Үзе дә уен кораллары ясый белә торган, музыка дип исәрләнгән бу кеше Каринаның талантын ачты. Үсмерләр яшенә кергәч, кыз инде төрле конкурслардан җиңеп кайта башлады. Бер көн килеп, исеме афишаларга зур итеп языла торган музыкант булып җитеште. Еш кына концертларда катнаша, аны сәхнәгә кат-кат чакыралар. Шешекләр бирәләр. Шешекләр дигәннән, бер егет Каринаның һәр концертына килә. Һәрчак шешекләр бүләк итә. Шешекне үрелеп алырга дип иелгән кызның колагына ниләрдер пышылдый. Карина бу егетнең шешкәләренә тәмам ияләшеп китте. Шешкәле егет күренмәсә, нидер китек булып кала. Концерты уңышсыз булган кебек тоела иде хәтта. Шулай күпме дәвам иткәндер. Бер юлы сәхнә артына шешекләрен һәм скрипкасын кочаклап кергән кызны 2 сәер кеше каршы алды. Карасы иде буларның йөзләре. Алар бер артык сүз дә әйтмичә, кызның кулыннан скрипкасын алдылар. Кыллы ягын түбән каратып, скрипканы селеккәләделәр. Идәнгә шып итеп, нәни генә бер пакет килеп төште. Карина берни аңлый алмый калды. Аны 2 яктан култыклап алып, урамдагы машинага алып чыгып утырттылар. Сорау алу, тикшерү башланды. Карина Кәлиеваның наркокурьер булуын ачыкладылар. Бу кадәресе кызның үзеннән башка беркем өчен дә сер түгел иде. Чөнки теге нәни пакетта ак порошок, кокаин табылган. Карина тикшерүчеләргә аның скрипкасы эченә ак үлемне кем салганын һәм кем өчен салганын әйтә алмады. Теге егет микәнни? Шешек биргән арада фақат ул гына скрипка эченә пакетны шудыра ала. Карина сорау алучыларга бу фаразын әйтеп тормады. Елады гына. Ул бит инде теге егеткә тәмам гашыйк иде. Төнге хыяллары гел шул егеткә барып бәйләнә иде. Мәхәббәткә әзер иде аның күңеле, ә менә аны мәхәббәтнең үзеннән алда хыянәт килеп тотты.
Карина Калиеваны СИЗОда 3 ай тоттылар. Ул 3 ай буе елады да елады. Ашаудан қалды, сөйләшмәс булды. Шешек кебек кызның урыны камера түгеллеген камерадашлары да, тикшерүчеләр дә, күзәтүчеләр дә аңлый иде. Әмма кыз үзен яклап, аклап, бернинди дәлил китерә алмый. Наркотик аның скрипкасы эченнән чыкты бит. Бәлки ул анда әллә кайчаннан бирле яткандыр. Юк, пакет озак ята торган булмаган икән. Кыз сәхнә артыннан чыгуга ук кулыннан уен коралын алып куям дигән булып, эшен бушатучы әзер торган. Һәм ул оркестрдагы икенче бер музыкант. Бу кадәресе ачыкланган арада төрмә камерасындагы шешек сула барды. Аның инде исән-сау иреккә чыгуы да бик икеле иде. Моңа бөтен кеше борчыла иде. Ичмасам, сөйләшә башласын, ачылып китсен иде. Нишләргә бу кыз белән? Шунда берсенең башына килде. Скрипка китерсеннәр. Нинди юллар белән ирешкәннәрдер, әмма камерага скрипка килде. Арадан берсенең скрипка тотып караганы булган икән. Ул уен коралын елата-шината скрипка сызгычын ары-бире йөртә башлагач, Карина сәерсенеп башын борып карады. Бираздан торып утырды. Аннары баласына үрелгән ана кебек кулларын сузып, скрипкага тартылды. Сине тоттырдылар инде. Шул чагында скрипка анасы куенына тиенгән көйле бала сыман ипле, моңлы авазлар чыгара башлады. Беренче зыңнарга ахлы, иңрәүле, зарлы авазлар истәлде. Камерадагылар моңынчы ишетеп тә карамаган ләззәтле, сихри ахәңнәр берничә көннән соң гына. Кыз торып утырып, тамагына каба башлагач кына яңгырый башлады. Шулай итеп кыз скрипка кылларына тотынып, тормышка кире кайтты. Мөгаен, телсез, үнсез көннәрендә ул үзенең нинди капкынга капканын төшенгәндер һәм бу мәкерне үзе үк ачарга тиешлеген дә аңлагандыр. Аны камерада озак тотмадылар. Хәзер инде шешек тоткан егетне эзләп табу оста оперативникларга кроссворд чишү кебек бер гамәл генә иде. Ә кыз өенә кайткач, үзен харап та итә язган, коткарып та калган скрипкасын ломбардка илтеп тапшырды. Аңа инде сердәшенә әйләнгән скрипкасы да хыянәтче булып тоела иде.